Исәнісіз, құрметті тамашачылар. Яңа ғасыр каналында Құм сағаты ташкөрінің шираттағы шығарылышы. Бүгін студиябыздың қонағы, жазушы Ғабдулла Тоқай есімдегі дәулет бөлігі лауреаты Зүлфәт Хаким. Исәнісіз, Зүлфәт әфенді. Зүлфәт әфенді, мен сізді тамашачыларға есімдеріңізді айтпайша Зүлфәт Хаким деген ғана болсам да, барысы да аңлашылар еді. Шулай да, жазушы прозаик, сатирик, драматург, композитор, шағыр, жыршы, музыкант. Міне, мұның қадар талант, сәләт білен яшауы жеңіл ме, әлі керісінше ме? Сіз артық құпшылатып жібердігі шекілді. Шынки, мен түрлі жанрларда ижат етсем де, бары бір, аның бір ол, бір ижатының бір көәсін бұл, ол аның шығанағы бір. Шыңа көре, кімге жеңіл бұл дүнияда? Ижат күшісіне кәті ол қоңымен ешәу, бет ол кімгедір бұля кетіп берілі, кімгедір бәлкі жазайтып та берілі. Шыңа көре, мұнда ижат күшісі болдыңды, ижат күшісі болмадыңды, ол бары бір, шықтіп әйтем, ешәуінің, Емі темі бары бір бар, ешәуінің аның шолық уақытта ғазабы да, ол әр уақыт бар енді ол. Міне, бүгінгі күнде оңышқа ерішір үшін, ғадығын айтып еткенде, нәрсешілерге керек? Оңышқа ерішір үшін. Әгер де сен, нендедір оңышқа ерішем деп мақсат қойып үшілесең, сен бір қошанда оңышқа ерішмей ешексің. Демек, сіз бір қошанда мақсат қоймадыңыз? Жоқ. Шынки, мақсат қойып, әлі бір кімнің де байығаны ұйық. Бәқітілі болам деп мақсат қойып, бір кімнің де бәқітке ерішкені ұйық. Кіші менімше, нендедір оңышқа ерішір үшін, әм дүнияда өзінің орнын табыр үшін, ол өзінің жон тәләбі бойынша үшілерге, жон тәләбі бойынша ешерге тейіштір, менімше. Мен шолай болайым. Оңашыла, әгер де ол, мәселен, кейін қырлы, шын мәңасында фәлсәфи ойлана тұрған кіші екен, кішінің де бір түрлісі бола. Бәлкі аның көңілі бір нәрсеге де тартмасқа мүмкіндір. Олайда болырға мүмкін, ләкен бәлкі олайда түгілдір. Шынки, әр бір кішінің бетінде өзінің мінесіз мақсат тұрында айттығыз бет. Әр бір кішінің өз мақсаты бола, әр кім өзінің ғымырын нендедір меншіктір мәғнәлі итерге ұмтыла. Ләкен шолық уақытта шынсы қызық бет міне, әгер енді біздегі мақсат тұрында, мәғнә тұрында сіз башлаған біз екен, кіші ол мақсат біле мәғнәні бұтыққы ешқына. Біне біз Запорожьеге кіреміз бет машина білен. Біздің мақсат бакқа бензин салу. Оның мәғнәсі двигетілін ішілету. Аннары сен отырып кеткеш, машинаны қабызып, қозғалғаш, сенің мақсат болған двигетілін үшіләту, әмәғнәсіз қоядыр бару. Емәк өзгеріп тұра, басқышылап. Әйе, шыңа көре, мен ешқына әйтем, оның ешәуінің ғуммен олғанда мәғнәсі бәлкі үйіктірді. Ләкен оны әр бір күн үшін, әр бір айрым уақыт үшін, әр бір айрым минут үшін, мезгіл үшін кішігіл мәғнәлі еді. Міне біз сізнің білән бүгін міне үші рашып сөйлешіп отырабыз бейді. Ол бейді сізнің де, менің де бүтін ғымыры бізнің мәғнәсі бола алмай. Ләкен ол қаядыр міне бүгінгі күн үшін, міне нендедір қысқағына уақыт үшін, біз аны мәғнәлі еді біз, өзі біз үшін, өзі біз. Енді міне тұрмыш тәжірибесінен шығып деп айтайық. Алтыншы дистесін уақылап барушы Зүлфәт Хаким, еш бала, яйса еш өсімір Зүлфәтке бүгін нендей кеңеш берер едім екен? Білмеймін, ондағы мен бүгінгі ақылымны ол шақтағы Зүлфәтке бере алмасам да, бүгін оңылаған көп, бек көп нәрселеріні оңа берер едім, оңылатыр едім. Кеңеш беру, кеңеш бересің енді ол. Яғни сіздің сүйлерлік әйберлеріңіз көп ол Зүлфәтке? Бек көп, бек көп. Мен дұрысыңын айткенде, әгер де мен әндір мұғжиза болып, бала шағыма қойтсам, мен бүтілей башқаша ешер едім. Кішілерге башқаша мен өсәбетті болыр едім. Қызғаныш біз мен әшіл ұлғайған уақыттағына
бик көп нәрсеге күзләребез ачыла. Ялгышларыбызны, хаталарыбызны туя башлыйбыз, аңлый башлыйбыз. Әйтәсе сүзләрем бик күп минем элек Зөлфәткә. Аңлатасы сүзләрем. Менә сез әйттегез, мин элеккечә балачакны искә төшерп, яшьлек елларын алай яшәмәс идем дип. Бу нәрсә дигән сүз. Димәк, сезнең яшьлектә барыбер менә сез бит ирек яратучы кеше. Ялышмасам. Иркенлек, ирек, ирекле булу сезнең омтылыш шулай бит. Менә сезнең бу яшьлектә ничектер менә упкынның шигеннән йөргән вакытларыгыз, алар ул тормыш мәктәбе идеме ул? Әллә ул яшьлек җүләрлеге булдымы? Барысы бергә булгандыр инде. Ул ничек дип әйтим? Ул чыннан да мин балачактан ук ничектер мин коллектив кешесе булмадым. Мине һәр вакыт. Яңа сез индивидуалист. Әйе. Ул ничектер минем канда булгандыр инде ул. Күрәмсең, мин бер кашан да яратмадым ниндидер төркемдә булуны, уйышмада булуны. Минем балачакта хәтта дусларым да юк иде. Дөресен әйткәндә, алар хәзер дә юк. Монда шуны әйтәсе килә. Дөньяга килгән бала ул инде туганда ук менә ниндидер гаделсезлек дөньясына килеп эләгә. Чөнки менә бала дөньяга килә. Гомумән әйтәм мин, теге мин үзем турында түгел. Бала дөньяга килә, туа. Ул инде аңаршы кабул ителгән кануннар, аңаршы уйышкан дәүләт, аңаршы барлыкка килгән яшәү рәвеше, мөхит, аңаршы барлыкка килгән ниндидер үзенең теге әхлак кануннары, үзенең киртәләре, үзенең тәртипсезлеге, үзенең вахшилеге. Менә шул дөньяга килеп туа бала. Бәлки аңа салынгандыр бөтенләй башка мөхиттә яшәргә, башка парадигмада яшәргә салынган сифатлар бардыр ул кешедә. Ләкин ул туа, шул мөхиттә үсә, шул парадигмада яшәргә мәҗбүр. Бу бик зур гаделсезлек. Бу табигать тарафыннан иң зур гаделсезлекләрнең берседер дип уйлыйм мин кешегә карата. Ләкин минем моны теге никтер хөкем итәргә хакым юк. Минем менә бу менә шундый караш бар. Кеше менә яраклаша. Кемдер бик җайлы яраклаша. Шуның белән бергә кешегә, һәр кешегә ниндидер талант, сәләт бирелә. Мәсәлән, карьеристка җайлы гына үрмәләргә, кайдыр менергә, яраклашырга сәләт бирелә. Карьера баскычлары буенча менергә. Каракка бик оста урларга сәләт бирелә. Җырчы кешегә бик оста җырлау сәләте бирелә. Ниндидер башка теге техникада бик яхшы, теге техника бик яхшы аңлый торган кешегә техниканы аңлау сәләте бирелә. Һәм кеше менә шуны гамәлгә ашырамы, юкмы, фәкать шул гына. Ләкин барыбер нинди генә сәләт белән килеп, нинди генә юнәлештә генә китсә дә кеше, барыбер ул туганда гаделсезлек дөньясына килеп эләгә. Менә сезнең яшьлекне, балачакны искә алганда, үзегез дә сез аны менә шулай аз сызыклап әйтәсез, мин 6 елга якын анда ресторанларда җырлап йөрдем дип. Шулай бит, бу сезнең ялышмасам 20 яшьлек армиядан соң. Армиядан соң чыгыгыз бит инде, дийме? Ул бит инде ресторан ул шундый җир, ул кайф сафа кура торган, анда бар матурлыгы да, анда бар бәлки ямсызлыгы да була торгандыр. Ягъни менә сез шушы шушы ресторан җырчысыннан ниндидер сәнгатькә кереп киттем дип әйтә аласызмы? Әлбәттә, мин бит ресторанда җырланым совет чорында. Совет чорында ул ресторан сәхнәсе, ул профессиональ сәхнә иде. Мәсәлән, мин безнең коллективта алар барысы да консерватория, музыкаль училище да белем алган кешеләр. Мин безнең коллективта мин хәтерлим, музыкаль белемсез мин бер үзем генә идем. Авылдан килгән, чыккан 20 яшьлек малай. Уникум. Белмим инде, но бик яхшы, бик профессионал музыкантлар белән эшләдек без. Ул әлбәттә зур тәҗрибә. Үзең сәхнәдә менә уйлап карагыз, 6 ел буе көн сайын диярлек син 20 шәр җыр җырлады. 6 ел буе. Кеше күңел ашканда, шулай бит әлбәттә. Күңел ашып утырган кешенең күңелен күрергә кирәк тагында. Шул вакытта менә
сіз айттыгыз тискәре яклары, шыннан да ул тормышның аның теге менә тискәре ягын күрсәтә торган урында иде ул. Ләкин шул вакытта совечерында ресторанга бик затлы публикада йөри иде. Төрле бәйрәмнәрдә, теге туган көннәрен билгеләргә, юбилейлар үткәрергә, анда барыбер анда кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләрдәге хәзерге шикелле үк түгел иде. Нишектер анда барыбер ресторанда ул затлылык бар иде ниндидер. Менә туганнан алып сез менә мөстәкыйль язучылык эшенә күчкәнчегә кадәр шөр дип әйтегенме? Менә биографиягыздагы шушы вакытны сез ничек тасвирлар идегез? Бу сезнең тормыш мәктәбе, тәҗрибә туплау, ничектер бу дөньяда исән калу, менә ничек бәяләргә мөмкин аны? Кеше ничек бәяли ала инде үзенең тормышын? Менә ниндидер юл ниндидер юл насыйп булган, ул язмыш дигән нәрсә дә бар бит әле. Күрәсең, шулай кирәк булгандыр инде. Әлбәттә, мин 30 яшыма кадәр үткән юл, ул абынып егыла-егыла, пишарак шыкырлардан үрмәләп чыга-чыга күтәрелеп йөргән вакытлар, алар, ничек дип әйтим, алар әлбәттә ниндидер мәгънәгә ия булган. Миңа шуңа күрә пьесалар язганда, миңа ниндидер бармактан суырып сюжетлар ясыйсы юк. Ниндидер персонажлар, характерлар эзләп йөрүсе юк, чөнки алар миндә бар, миңа вакыт кына кирәк, утырып вакыт һәм түземлек кенә кирәк утырып язарга аларны. Миндә бик әлләнди катлам кешеләр белән аралашкан кеше, мин уголовниклар белән дә бер даирәдә булган кеше, мин ничек дип әйтим, зыялы кешеләр белән дә, мин бит әле читтән торып институт тәмамлаган кеше дә ул елларда. Димәк, ниндидер теге бөтенләй үк адашып йөргән чакта булмаган. Ниндидер эзләнгәнмен, тырышканмын, нәрсәдер бар омтылыш булган бит инде. Ләкин ирек турында әйткәндә, ул әлбәттә һәр вакыт иреккә омтылган сүрәттә дә син барыбер абсолют иреккә беркайчан да бу дөньяда ирешә алмыйсың. Ул иреккә омтылу юлы буенча син барырга мөмкин, бармаска мөмкин. Хәтта дини кеше деген ул Аллаһа Тәгалә юлыннан барган, хак юлдан барган гына мөмкин. Ул шулай ук Аллаһа барып җитә алмый беркайчан да. Менә сез әйттегез, төрле дойра кешеләре белән аралашырга туры килде дип. Тормыш тәҗрибәсе. Ул сезнең менә бөтен әсәрләрегезгә инде бу тәҗрибәле кереп беттеме? Әле бармы? Юктыр дип уйлыйм мин. Юктыр, чөнки барыбер, мәсәлән, драматургияда, мәсәлән, барыбер тамашачыны синең әсәреңне укыячак режиссерына, аны уйнаячак актерларына күз алдыннан югалтып булмый. Син барыбер боларга бәйле күз алдына китерәсең. Минем яза башлаган әллә нинди әсәрләрем бар, ләкин алар безнең сәхнәгә менмәячәген мин алдан беләм. Ләкин алар яза башланган, кайберләрен дәвам итәм мин барыбер. Кереп бетер. Аны кертеп бетерү мөмкин дә түгел әле. Аннары шунсы бар ими. Мин менә улыгая башлаган, менә улыгая башлагач, мин уйлыйм, мин әйтәм, бу нәрсә бирәсең миңа? Мине ярар, яшәүне мәгънәле итәргә тырышам үземнең иҗатым белән. Ләкин бу бит миңа ниндидер теге малда, ул хәтле донда китерә торган нәрсә түгел бит инде дип. Ләкин миндә менә шундый күңел ихтиясы, җан таләбе бар иҗат итәргә. Мин шу аны аңлый башладым. Мин үземнең ичке конфликтларымны, үземнең ичке газабымны ничектер кагазга салу, чыгару, ниндидер релаксация ясау, катарсис өчен эшләгән кебек. Мин үземнең ичке конфликтымны ничектер кишергә маташуның бер ысулы гына икән бит ул. Мин моны соңгы вакытта аңлый башладым. Менә сезнең фамилияны күп кеше инде Зөлфәт Хаким дип кенә бәлки шулай белә торгандыр. Сезнең тулы фамилия Хакимханов, шулай бит. Ягъни хакимнәрнең дә ханы. Дөрес тутырып әйтсәк инде. Гадәттә әйтәләр, кешенең исем фамилиясе аның менә тормыш дәверендә аны зота бара килә дип. Сез менә шушы фамилияны әйтик әле. Сез аңа рухи халәтегез белән менә бу фамилияны ничек кабул итәсез? Ул сезне канәгатьләндерәме? Әллә сез бу фамилия минем өчен күп дип уйлыйсызмы? Әллә азракмы ул сезнең өчен? Хакимханов. Ул атаманан кушкан исем инде ул. Зөлфәт. Хакимхан ул бабалардан килгән фамилия.
енді мен өзімнің есімімнен қанағат. Хаким ханның мәғнәсінен айтам. Ол бит енді бар бір нендер, мына нендер зур жетекші, мына шундай кімдердің ертіп барушы мәғнәсінде бит енді хан, хаким хан. Әлбәттә, ол есім ол менде де символ да бит енді. Ана қайбіреулер айта, мына шул есім корабльне да бит, дисек атысың шулай жүзіп кетеді, жүзіп кетеді дейлер. Бардыр енді біз аңлап бітірмеген бек көптігі мистика көп бит енді ол. Бардыр енді барса да. Ләкин Хаким хан деген ол, әгер де нендедір ғилім хан деген есім қошсалар, ол бит енді мен ғалим болам, нендедір ғалимдерінің ханы болам деген сөз түгіл әлі барыбір. Барыбір тегі дүнияда өз орныңды білу де керек, біраз тыйнақтық та керек. Міне, сіздің бір фикіріне шулай ақ менің еш қабатлағаным бар. Кішіні қорқу яшата дейсіз. Әлігі фикір, міне шушы сіздің шушы есімлі әсеріңізде де ол шағыла. Сіз өзіңіз не дәрежеде міне шушы хисіне өзіңізде қабыл етесіз, һәм не дәрежеде ол сізде? Сіз тұрдыңыз аңғарайтқанда нәрседен қорқу сіздің? Міне қорқу дегеннен мен балашақтан оқ нендейдір зұр нәрселерден, зұр вақиғалардан, қорқыныш вақиғалардан, нендейдір зұр проблемалардан бір қошан қорқмам. Ләкин мені, міне, тұрмыш күн көріштегі уақ тиек мәшәқәтлер қорқытан ішлептір. Бұл нендейдір қатты патология дәрежесінде деп айтыр едім. Мен білмеймін, аның себебін аңлай алмаймын мен. Мен егер де мен мында сыр болып қалсын, егер де мен нендей уақыт екі нәрседен қорқам екен деп сөйлесем, мені күші күлешек менден. Бұл сенден де күлке. Мен аны өзім аңлаймын. Өзім аңлаймын. Солай екен. Қорқырлық нәрсе түгіл. Үш тек нәрсе бетінде. Әлінде глобал нәрселерден қорқмаймын. Неше мен мұндан қорқам деп өзіме. Ләкин бірнеше болмай шул қорқыта. Уаққына, жоққына міне бұтабой нәрселер. Білмеймін нішлеп алай екен. Нішлеп алай екен. Яғни сіз маған өзіңіз аңлату таба алмайсыз. Аңлату таба алмаймын. Міне еш қана кішілер ұшырашқанда, достар, туғандар білен, біз бетінде тұрмыш тұрында сөйлесеміз, саясат тұрында сөйлесеміз, кімдер тұрмыштан қанағат түгіл, кімдер шул сөйлескенде шыпыртқана отыра бір сөз дәшмей, кімдер қанағат тұрмыштан. Міне сіз өзіңіз бұл тұрмышта яшауының мәғнәсін, яғни сіз рәхәт етіп яшин деп айтасыз, айта аласыз ма? Әллә сіз мына нендер ғозап белән яшин деп ген шақларыңызда бола ма? Дұрысын ғана айтқанда, яшауның мәғнәсі деп айтайық мына. Әйе, мына менің субъектив фикірім шундай, ғозап дегеннен бұл кішілік дүниесінің, мен бүтін жиһан турында базмым әйтерге, кішілік дүниесінің асылында барыбір нендейдір ғозап ята. Ол бұл кішілік дүниесінің ол яшайышы, ол ғазаплы, ол трагедия, менімше. Мені әртігі, менің көбік, бәлкі ол менің көбік индивидуалистлар шолай өйледір тігіні артық көп ойланғанға. Ләкін бары бір, мені иқтибар етесіздір, оқымышлы кішілер, ғалимдер, нендейдір тігі шаушулы бейремлеріне қабыл етмелер бейді, яратмелер бейді. Міне шаушулы фейерверкілер, салютлар, шатыр-шатыр ататырған, шарлар шыртатырған бейрамдарына міне ғади халық ярата, балашаға ярата, әм исірік кіші ярата. Міне шыңа көре, бұ әлбетті бұңағына тоянып алай фикір үртірге керек ме? Ләкін бұ шулай ұқ, недір бір көрсеткеш. Мен Қазанның өзәгінде тұрам бетінде, өзәк районында. Бір тапқыр мен орама шықтым да кешке қырын. Мен ұнатып жібергенім нендір бейрем екенін. Қарайым бір уақытына Кремльге таба халық шаба. Міне бір үйір халық шаба, жығыла, обын астыртыны. Етер нәрсе бұл. Ұлысы да, кісісі де, онда ұлы күшілер жүгірелер. Салют бұлырға тиші екен. Міне шол бірнеше минут ішінде шарт бұрт келген, елтыра оққа қызығып, шәһәрінің әліне қойсы башыларынан келе бейді халық. Менің ойлауымша кішілік дүниесінің, кішінің өзінде нендейдір бір
яман кишилер чыганагы ята. Иктибар итегиз менен ул бит кишилик дүйнөсүнүн тарыхы ул асылда бит инде согуштар тарыхы. Тарыхны окуй башласаң, син ким нерсе түзөгөн турунда бик эч окумайсың согуштар тарыхын. Шулар турунда нишлептир диктаторлор, нишлептир менен конушкеч императорлор кала тарыхта. Бүгүнкү күндө менен согуш бара бит. Мисалан, Донбасс алдык. Тиги як, бу якны гаепли. Бу як тиги якны гаепли. Гаеплини табу мүмкүн түгүл. Эки якта өзүнчө дүрүс. Эйе, эки якта өзүнчө хукук кебек. Мен гаеплини табып болмой. Конкрет вакыйга, коңкуйла. Кишинин ниндидир яман, ул билесизби, ул аны ул согушлар ниндидир стихии кебек. Вулкан шартлау, дауыллар, цунамилар, кинет яңгыр яуу. Мен шулай деп ойлойм. Біз бит мен қой уақыт ойлаймыз, тіге кішінің менменлігі енді бұл. Біз нәрседір тіге тарихны, біз ясыйбыз, язабыз, біз мені шулай айтабыз, дәулеттілер түйбіз. Елғаларыны бұрабыз. Елғаларыны бұрабыз. Лекин бит табиғат, менімше бары бір табиғат законына бұйсына барса да. Хәтте мені бұл соғушылар да. Кішінің мені салынған дендер бір, яман күшілер шығанағы. Аны бірінші етіп болмай, нешік шыға ол? Ол иррационал нәрсе, аны аңлатып болмай. Лекин ул һәр вакыт булды, шулай булачак. Сугышлар һәр вакыт булачак. Кеше кешене бары үтерәчәк. Кеше бары бер күз яше, кан кыйлашат бары бер. Моны туктату мөмкин түгел. Менә кешелек дөньясы әлегә яши, ул шулай булачак та. Ул менә бу без яшәгән дөнья кыяш тирәли җир әйләнеп йөри бит инде. Без бит тузан бер төгенә. Хәтта менә интернеттан карадым бер көнне. Менә кыяш ими. Кыяш янында көрсәткәннәр, куйганнар җир шарын. Менә кояш экранга чаккана сыйганыймы? Әтеге тузан бер төе кебек кенә. Без шунда яшибез. Менә бер-беребез тагында вак. Әйе. Микро-микро. Әйе. Ул бөтен нәрсә символлар. Менә хәтта әгәр дә сугыш бара икән, ул кешелекнең ишке менә рухи халатының символы ул. Менә кеше кемгәдер авыр сүз әйтә икән, ул аның менә ишке халаты менә шундый. Кеше ничек киенгән, аның менә ишке халатының чагылышы. Кеше хәтта кемдер менә сиңа үтеп барганда сиңа яман караш ташлап китә икән, ул хәтта менә аның яман карашы да синең үзеңнең символы булырга мөмкин. Чөнки ул тикмәгә сиңа яман итеп карамаган бит, әйме? Сиңа ничек тә тәсир иткәнен. Менә шу хәтта бөтен нәрсә символлар. Менә бу стөл, менә бу прожекторлар барысы дагы менә символ. Ул ни дәрәҗәдә затлы? Ул менә ишке халатын күрсәтә. Менә хәтта күкне дәген бит без менә нинди генә якты прожекторлар белән яктыртып карасак та күкнең үзен күрә алмыйбыз. Без күрәбез андагы болытларны, андагы йолдызларны күрә алабыз. Аларда бит күк түгел. Алар күкнең символлары шулай ук. Шуңа күрә без яшибез, әллә кем булырга тырышкан булабыз, нәрсәдер эшләргә маташкан булабыз. Синең эшләгән эшең ул менә синең ишке рухи халатыңның фәкать символы гына. Син әгәр дә ул кай вакыт синнән дә тормый, менә кемгәдер тәсир итәм, нәрсәдер ясыйм, нәрсәдер мин шулай итәм, мин булай итәм дип кенә. Синең ишке рухи халатың нинди, аны ул аны шулай килеп чыга инде ул. Әтеге яман чыганак, ул бер кая да китмей. Ул кайчандыр иң зыялы, иң затлы кешенең деген бер кайчандыр килеп чыга ул. Зөфәт әфәнде, сез менә белемегез буенча химик, технолог, шулай бит? Юк, мин инженер-механик. КХТИ итәм аңлады. Казан дәүләт химия технология институтының Түбән Кама филиалы бетергән кеше. Гадәттә бит инде язучылар белән аралашканда, биографияларын өйрәнгәндә, аларның күбесе дип әйтик, 80-90% я журналистиканы бетергән, я филологияны бетергән, я тарих бүлеген бетергән. Менә язучы кешегә югары белемнең нинди юнәлештә булуы ул мөһим роль уйныймы? Сезнең мисалда мәсәлән. Юк, мөһим роль уйный дип санам мин. Чөнки барыбер син язучыны язучылык, язучыга укыта алмыйсың. Ул әйтәм бит, ул әгәр дә каләм иясе ул тотынган, менә мәсәлән минем мисалда, ул минем үземнең ишке, проблемамны, ишке конфликтымны ничектер шишәргә
маташу ысулы. Ол бит шәхси эш. Кешенең менә дөньяга мөнәсәбәтен, кешеләргә мөнәсәбәтен, үзене үз-үзенә мөнәсәбәтен шагылдыра торган ниндидер бер мөмкинлек кешенең. Хәтта дөресен генә әйткәндә бит җырчыны даган бит. Җырчы булсын өчен укытуына җитми. Ул ниндидер системный белем бирү өчен әлбәттә кирәктер. Минем миңа калса язучы өчен минем кебек нидер техник вуз тәмамлау ул киресенчә файдалы гына. Ул сапраматларны, ул тәмамымнарны, ул детали машин аларны бит ала. Ул шул кадәр ничек дип әйтәм, кешенең теге уйлау масштабын киңәйтә торган фәннәр. Мин дөресен генә әйткәндә, мин үзем бөтен сызымнарны үзем сыздым мин. Мин бөтен расчетларны үзем ясадым. Дөрес анда ярдәм итүчеләр булды, мин бит әле заводта да эшләдем. Шуңа күрә миңа калса язучыга югары белем ул әлбәттә кирәк. Ә бит белемне кеше ул яши-яши, үзе өйрәнә-өйрәнә, үзе укый-укый ала чын белемне. Шулай да менә әдәбият нигезләрен дип әйтик инде, аның бит инде язуның да теге үзенә күрә бер законнары, әдәбият законнары дип әйтик инде. Менә шулар мәсьәләсендә сезнең нидә булса каршылыклар дип әйтикме, аңлашылмаучанлыклар килеп чыккан булмады? Мәсәлән, ниндер анда тәнкыйтчеләр менә Зөлфәт Хәкимнең бу әсәре әдәби теория белән караганда менә бу нигә туры килеп бетми дигән андый тәнкыйт материаллар мәсәлән. Юк, бер кашан булмады. Бер кашан булмады. Ул бит аны әсәрне сизимләү тоеп эшләсә. Мен әле мисал әйтеп китерә алам, шул Камал театрында беренче тапкыр пьесаны Марсел Сәлимҗанов менә теге театрда пьеса яз дип әйткәч, мин беренче пьесаны труппа алдында укыдым. Анда алар әле барса да шаккаттылар. Теге мин хәтерлим Шәүкәт Биктимиров. Бөтен драматургия канунлары буенча шул хәтле теге аңлап язылган теге мине бит беләләр иде сатирик юмор теге кыска-кыска хикәяләр авторы җырлап йөргән теге кеше иттереп беләләр иде. Шуңа күрә алар хәтта аптырашта да калды, ничек бу канунлар. Миңа ниндидер андый проблема булмады. Укыган әсәрләрдән инде ул истә калган. Ничек булырга тиеш, ничек язылырга тиеш. Ягъни сезнең эчке рухи халәтегез менә шушы бөтен әдәбиятның ничек менә законнары үзеннән үзе сезнең күңелдә шулай дип килеп чыккан әйбер. Шулай дип уйлыйм. Менә сез Казанга инде ныклап торып килеп киткәнгә вакытта сезгә инде 30 яшьләр тирәсе, 28 яшьләр тирәсе. 28-30. 28-30. Сезне Казан ул чорда ничек каршы алды? Ул сезгә мәрхәмәтле идеме ул? Ул кымсыз булдымы сезгә? Битараф булдымы ул Казан? Сезнең күңелегездә ничек кирип калган ул менә? Теге Казанда бөтен нәрсә бергә кайный бит инде ул. Анда Казан әлбәттә ул яктан бик теге киң кулаш яеп көтеп тора торган кала түгел. Ну Казан Казан инде ул барыбер. Казан төрлечә булды. Башта бик авыр булды, теге яшәргә торырга урын булмаулар, ул аны барыбыз да үтә булган да. Мин ул вакытта бик каты авырып йөргән вакытларда әле аңаршы больницаларда ятырга да туры килде. Төрлекше, миңа, білесіңме, мен шуның білян ғұрурланып айталам, миңа нешіктір міне татарының, татар сәнғатының, әдәбия сәнғатының ең зотлы кішілері нешіктір. О, деге, мен бір, мен еші адапы телевизордан көрінгеннен соң, пик, деге, яқшы мұғамәледе болдылар. Шулық шағыр Зүлфәт абайлар, Гүлшат Зайнашовалар, ол радиокомитет ташылыған барлық қызметкерлер дейерлік, олар мен нешіктір. Хәтті жырларым даған худсоветтан менім шындық өтелер еді. Мен бір жырлауда язылайдым. Әлі бет ол бүтінлей күтілмеген тігі нидер авангард стиліндегі жырлар, автор жырлары. Ол дұрысын күн әйткенде, мин андай яхшы мөнәсәбәтне мин көтмәгән идем Казанга килгәндә. Ә бит сез Казанга беренче тапкыр гына килү булмый ул вакытта инде. Сез бит Горбунов исемендәге заводта армияга кадәр. Берне кадәр эшләп китәсез. Армияга кадәр. Ул армияга кадәр. Ул шакта сезнең тумадымы фикерегез мин Казанда төпләнермен ахырсы дип. Андай уй бөтенләй булмады. Миңа ана шул теге ниндидер теге ирек эзләп, хурлык эзләп, әтиендиләр тирәсеннән, авыл тирәсеннән теге китәсе килеп,
мин мектептен сон бунда Горбунов заводында урнашып, слесар болып, шлеп. Анда аннары мин теге армияга кетке. Мин онда бүтүнлөй уйламадым теге. Лекин шуну айтасы келе, мин биринчи шигиримди бүтүн 7 жашым, 6-7 жашымда деп жазган эдим менде. Язу тилеги бар е, минин дүрсүнгөн айткенде ул вакытта шигирлер, лекин мин булай шул көрөмсиң инде теге мин ириктен азатлыктан теге исенгерегенминдер теге ауылдан келип мында Казанда шуңа күрә минем башка кыйммәтләр, башка юнәлеш анда теге егетләр белән анда теге бераз салып кызлар ярына йөгереп теге бу яшьлек кан кайны мин уйламадым теге инде менә мин аны сизә башладым армияда. Менә иҗатка тартылуын армияда. Минем анда мөмкинлекләр бар иде. Дежурствадан кайткач, атна буе китапханадан китаплар алып, мин шунда бик нык неттем мин теге әдәбиятка тартыла башладым. Китапхана дигәннән сез бит менә Казанга инде төпләнеп торып килгәшеннән, сезнең бит беренче әле төн кунып йөргән урыннарыгыз Ленин исемендәге китапхана. Булай ялышмасам, шулай бит. Әйе. Гәҗитләр өстендә төннәр буе йоклый алмый ятканда сез нәрсә турында уйлана идегез? Анда сезнең менә тормышыгызны 180 градуска үзгәрткән вакыйга, менә шушы әүлия каберен шушында язылу тарихы белән бәйле түгелме? Юк. Юк, мин анда киресенчә сатира юмор хикәяләрен яздым. Мин безнең милли китапхананың филиалы бар ие. Теге нинди кайсы урамда Карл Маркс урамында ул комсомол бинасы булган элек. Анда милли китапхананын периодикасы иде. Мин Разир Валиев анда директор иде. Мин кирип якташ булгач инде теге мин кирип мен айтам мен унаша мен эле алимент төлөйдүм идим бул вакытта. Мен кайдадыр иштерге керек исполнительный лист анда алимент төлөргө. Бир караулчы булып урнаштым. Турга урын булмагач мен неттем мен рөхсәт сурадым. Анда периодика бүлеге булгач гезитлер бик көп ие. Башта мен гезитлер кимдисендә йокладым. Үзем караулчы шунда, үзем үзем шунда яшим дигәндәй. Ну, бик узакка сузылмады бер ничә ай гына инде теге. Анда кеше Разил Вәлиевкәдән ик кирәк инде. Мин шунда дөресен әйткәндә жырларымның иң яхшыларын бәлки шунда язганымдыр. Һәм сатира юмор хикәяләренең иң яхшыларын дип уйлыйм менә хәзер ул чорны искә төшерәм. Ләкин бик күңелле вакытлар түгел иде ул минем өчен әлбәттә. Бу тормышның төбеннән күтәрелә башлау чоры инде Казанда. Шулай бит инде. Аның шунсы ни бит әле инде 6 ел ресторанда җырлап, минем бит инде Нижегородскийда фатирым бар иде бер бүлмәле. Яңадан мында Казанга килеп, яңадан башлаган кебек килеп чыкты бу. Менә әүлия кабере дидем мин. Бу бит сезнең нәкъ менә шушы иҗат дөньясына башка юнәлештә кирип киткән һәм ничектер менә сезнең язмышны башка сукмакка карак борган бер вакыйга дип әйтергә кирәк. Сез килешәсезме бу белән? Нишләп алай дип уйлыйсыз? Менә сезнең ул истәлекләрдә дә бар. Менә шушы сценарийдан соң ничектер менә миңа тагын ничектер икенче сулыш ачылды, күреп алдылар дигән мәгънәдә. Бәя бирү мәгънәсендә. Әйе, мин беренче пьесаны Марсель Сәлимҗанов сәхнәгә куйган вакытларда булды бу, бергә туры килде ул менә ничектер. Мин бик канатланып киттем инде. Теге театрда шундый зур шәхесләр миңа зур бәя биргәч, бик яратып кабул иттеләр алар менә ничектер театрда. Ничектер тагын язырга кушты Марсель Сәлимҗанов. Һәм нәкъ шул вакытта мин Әүлия кабере дигән повестым бар иде. Ул иренчек повест. Дөресен генә әйткәндә, повест буларак ул миңа үземә бик үк яңа ятыш түгел. Ләкин аның сюжеты, аның вакыйгасы ул миңа бик якын ничектер. Аны әлбәттә, аны еллар узгач башкача күзлектән карап, башкачарак итеп язарга да мөмкин булыр иде дип уйлыйм мин. Һәм мин хаклыдыр булай дип әйтүем хаклыдыр, чөнки мин аны аның сценарийын киношный вариантын монда игълан иттеләр конкурс киносценарийларга. Мин шу тапшырдым шуны.
Алла ул аноним рәвеште исемне күрсәтмичә, һәм ул сценарий аның ана шул тиген иң генә вакыйгасын гына язып бердек без анда. Беренче урынны алды минем. Ул бик ниндидер менә бик бер вакыттан шул монда әле Казанга яңа гына килгәч тиге бик төшенкелеккә бирелгән вакытлар да бар иде. Менә шушы ике вакыйганың бергә булуы Камал театрында әсәрем куелуы һәм киносценарийлар конкурсында беренче урын алуым ул мине бик нык канатландырып җибәрде. Кызганыч, безнең көчле масштаблы фикерләребез чагылган пьесаларны сәхнәгә куярлык талантлы режиссерларыбыз әле аз дигән фикерегез бар сезнең. Сезнең кайсы әле әсәрләрегез менә шулай чыкмыйча калды, яисә әле менә киштә дә ята үз чиратын көтеп? Режиссерлар турында чыннан да алар аз, алар берничә генә. Шул ук вакытта мин алай дип әйтәм дә, кай вакыт уйлап куям, ләкин андый зур режиссерлар алар күп була да алмыйдыр инде. Әйтәләр бит штучный товар. Әйе. Ә мин үземнең әсәрләремә килгәндә, менә яңа татар пьеса конкурсларында җиңгән әсәрләрем бар минем. Легионер, аны Туймазы театры куйды. Шундый теге, ничек дип әйтим, мөмкинлекләре бик зур булмаса да, алар шул хәтле үз мөмкинлекләрен чыгып, аларның масштабында караганда инде бик уңышлы куйдылар дип саныйм мин. Аны Байрас Ибраһимов куйды. Менә шуны минем бик күрәсе килә инде үзебезнең зур театрыбызда. Ул масштаблы әйбер. Ул безнең Идел Урал легионына эләккән безнең татар егете турында. Ул аннан исән кайтып, анда моңа авылдашларның мөнәсәбәте, туганнарның мөнәсәбәте турында. Ул миңа бик якын әсәр. Минем ул театраль роман жанрында. Мин театраль роман дигән жанрын алып килдем бит инде театрга. Телсез күке белән Гасыр моңы дигән театраль романым бар минем. Менә аны бик күрәсе килә инде. Кайда син Аттилла дигән тарихи драма роман. Сезә аларны Җинле күл дигән минем театраль роман. Менә аларны бик күрәсе килә. Ләкин бит инде ана шул берничә генә теге безнең масштаблы, зур масштаблы әсәрләрне куя торган режиссерларыбыз алар бит барсын да җитә алмый инде. Монда бернинди үпкән әфәрәт юк. Режиссерларга да, театрларыбызга да Алла бирса бирган булса, куйылар. Чиратлары җитәр дип уйлыйсыз. Җитәр, ие. Бәлки әле мин үземдә исән булырмын алар куелганда. Амин шулай ясын, әлбәттә. Менә Зөфәт әфәнде, сез заман проблемаларын шул ук сатирада булмасын, драматургияда, прозада киң яктыртып барган язучыларның берсе. Бүгенге заманның менә иң зур шире ришвәтчелек дип әйтик. Әйе, шуңа бәйле сезнең Камал театрында пьесагызда куела. Сезнең менә бу проблемага мөнәсәбәтегез, сезнең фикерегез, ничектер ришвәтчелек ул бар, яши һәм аны бетереп булмаячак дигәнрәк фикердә. Шулай ни өчен һәм сезнең үзегезнең шәхсән бу проблема белән тормышта кара-каршы очрашканыгыз булдымы? Әлбәттә, әлбәттә булды. Булганы бар, аны нишләтәсең инде. Ул бит ниндидер тупикка килеп терелгәч, чарасызлыктан кеше битендә ришвәтне бирә дә инде. Мәсәлән, әти-әнисенең сәламәтлеге дә бәйле вакытта, мәсәлән, медицина өлкәсендә кай вакыт ришвәтне бирә инде кеше. Аның акча белән исәпләшми. Монда уланы уйлап тормый бит инде, болай ярамый дип уйлап тора алмый бит инде. Минем ул әсәрдә ул булачак инде ул. Ләкин аның бит инде һәр нәрсәнең бит инде чома дигән нәрсә булырга тиеш. Аны ничектер авызлыклап, йөгәнләп тору турында гына сүз алып барырга мөмкин. Аны бер кайда беренче әйтеп булмый. Ул динечлек һәр вакыт булды инде ул. Халык һәр бер халыктың аның 5% бар җинаятьче булып килә инде дөньяга. Алар арасында шул ришвәтчеләр дә бардыр, ришвәт тә керәдер инде моңа. Ул җиңеп була торган нәрсә түгел, ләкин чама дигән нәрсә. Чама дигәннән ягъни чамалы ришвәт. Юк, алай түгел. Әлбәттә, ул идеалда ул ришвәтчелек булмаска тиеш. Ул ләкин шул вакытта
нәрсенин камиллекке иришкене бар безнең. Нәрсә камилсин бездә? Матурлыкның да гын чиге юк, аның камиллекнең чиге юк. Менә бу мәсәлән, син йортыңны ничек кенә түзеп итмә, аның бары шалыш урыны табыла бит инде. Монда да шулайдыр дип уйлыйм мин. Монда шама турында гына сүз алырга мөмкин. Борынгы греклар дөньядагы барлык фаҗигаларны шаманы белмәүдән күргәннәр. Чыннан да шулай бит, уйлап карасаң име? Әлбәттә. Менә үз шаманыңны белсәң, бәлки бернинди фаҗига булмас иде. Ә ничек менә бетергә ришвәтне? Мин пьесамда бит анда үзем тәкъдим итәм, ничек бетергә, әйе. Анда химия укытучысы, сокращениегә эләккән химия укытучысы, ришвәтчелеккә каршы таблетка уйлап чыгардым дип игълан итә. Анда аптырашта калалар, ул ничек инде бу? Менә чиновникка да шул таблетканы чиртәсең, шул таблетканы ичкәннән соң ярты сәгатьтән ришвәттән тегенең күңеле булгана башлый. Ришвәт ала алмый. Бул бит инде мин теге бу үзем ул нәрсәгә ышанып түгел, мин көлеп теге дитеп сарказм белән язган бит инде. Бәлки килер шундый вакытлар, шундый заманнар җитер, арынырлар. Бу җирдән. Әйе, бу җирдән. Ә бит менә кеше бит гынахсыз яши алмый, никтер, кызганычка каршы. Менә бит гынахсыз яши алмый кеше. Шуны шикелле инде. Аны ришвәтчелекне тәмам курытып була микән? Мин уйлыйм инде кай вакыт, бәлки мин әйтәм менә, менә 7 миллиард дип алыйк менә инде түгәрәкләп. Дөньяда 7 миллиард кеше яши икән. 7 миллиард кеше бер юлы Аллаһка табына башласа гына мөмкиндер бәлки. Чөнки син мәсәлән ниндидер хак юлдан барган сүрәттә дә син барыбер җайлашырга мәҗбүр буласың. Синең кырыңдан сиңа сол шәшерәтеп ниндидер миллиардлар белән әүш-тәүш китерә торган кеше үтеп китә икән, ләкин син шуларның хакимлеге астында яшәргә мәҗбүр икән. Әлбәттә булам анда каядыр тау куышына китеп шунда гына ятырга бернинди гынахсыз. Робинзон Крузо кебек. Анда да үзе ялгыз гына булмый бит әле. Әйе, соңыннан жұмға шыға. Әйе. Мен сіздің шондай фәлсәфи фикірлеу дәрежесі, ол ниндидер мен саясатта болмасын, ниндидер мен фаразлар рәвішінде айтқан сөздеріңіз, күпмедір уақыт өткеннен соң олар мен ішіктер мен тұрмышқа ашқан кебек. Шулық, мәселен, Россия білән Қырым арасындағы мүнәсәбәтләрне қарасақ, сіз мен шушы ярым отрауның Россияға қушылған вақытларында бу хәл тағында кискінірек уақиғаларға китерге мүмкін деп әйткен болғансыз. Яғни мен бу Донбасс Луганскны күз алдында тұтып әйтәм. Менә бу уақиғалар олар тағын тиренәйіп Россия ішіне өтіп кірмәсме? Үтіп кірге мүмкін. Міне Донбасстан ауыл вақиғалар башлану білен үк. Менің Иділ журналында шықты ол «Язғы боран» деген мәқәлем. Февральда башланды вақиғалар, мен апрельде яздым. Білесіз ме, ол әр империяның ешәуі шоңа бейлідір енді ол. Ол территорияны кеңейту. Яғни шуннан башқа яши алмай? Шуннан башқа яши алмай. Аның қануннары, законнары бар аның. Ол фәкат территорияларын қушып қына яши ала. Қырым бетінде ол дұрысын әйткенде, сізнікі де түгіл, бізнікі де түгіл. Қырым ол қырымныққа. Қырымның аның өзінің зор, бүйік тарихы бар. Түркия білен Россия сұлық түзілер. Қырым өзінің қанлығын бұлдыр ала. Өзінің қанын сайлап. Ол қанлық, ол айрым дәулет. Ләкін 10 елда өтмей, анда тәртіп юқ деп аннексия башлана. Ә Россияның не іші бар Қырым айрым дәулетінде тәртіп? Бар манда, юқ манда, дұрсыңыр еткенде тәртіп. Бәлкен ашу анда артық гүлбақша болғанға көре күндәшіп кіргендер. Шуңа күрә Қырым мәсәләсе бит анда
мен яздым мәкаледе Кырымны бизнеке дип тиге кычкырып йөрү, шапырыну нерсе бирәсен Россияга? Ул үзенең туган халкы белән, үзенең күршесе белән, Украина белән бу бит бик узакка дәвам итәчәк. Ахыры шигәле ахыры шиге күренми. Ә бит Кырым бит географик яктан күзлектән карасаң, ул бер кая да китмей. Ул мәңгегә шунда бит инде. Бит Россияда икътисад яхшыланып, ничектер киләчәктә ниндидер яктылык күренеп, Украинада тәртип урнашса, шуннан соң да хәл итеп була бит әле. Украина кем белән тели? Менә булай ашык-пышык эшләүләр минемчә ул бик зур ялгыш. Геополитикада бигрәк тә. Сезнең менә бу фикерләрегезгә каршы төшүчеләр, бу фикерләр бит бүгенге көндә шундый тиге бераз шиг астына алына торган фикерләр дип килеп каршы төшүчеләр булгандыр. Каршы килү генә түгел, янаучылар да булды. Жалтыратып телефоннан янаучылар да булды.